Менин алдымда эки юнелиш бар иде. Спортфак яки Сәнгәт университетына укырга керергә. Күңелемә якынрак Сәнгәт университеты иде. Шуңа күрә мин анда укырга кердем. Әлеге юнәлешне сайлавыма үкенмим. Арабызда булган дуслык исен чәчкәләрдән өреп ялгады. Язмышларны бергә бәйләдек без, бер сукмактан ике атладык. Концерт турында инде иң беренче район мәдәният бүлегендә эшләүчеләр русча әйтеп әйткәндә намек ясадылар, кайтмыйсыңмы дип. Шуннан соң инде канат үсеп китте, теләк туды. Үзенә генә авыр булгандыр инде, теге продюсер беркем юк. Без тоже бик булыша алмыйбыз. Без киңәш белән булышсак кына. Ул инде кечкенәдән үк җырлый. 6-7 яшендә караокега бик күп җырлар. Барсында да ярый җырлап бара иде һәрбер җырын. DVD бүләк иткәч караокедан гел җырлап тора иде, су буенда ошар яна дип. Күршеләр кереп, давай җырлай әле шул җырыңны дип нитәләр, әйтәләр иде. Кечкенә вакытта әлбәттә футбол, волейбол, чаңгыда да шулай идем мин. Шахматта ойныйдым, разрядта бар, мин беренче разряд алган идем. Хәзер инде мин җырлап кына йөрим, төрле спорт фәннәре, фәннәрен якка алып куйдым. Чөнки җырга бик күп вакытым китә, кимендә көненә 4 сәгать җырлыйм мин. Үзе эшләде инде, өстендә үзе эшләде. Аннан соң КФУга укырга кергәч тә, Лидия Алексеевна, аның белән шөгыльләнде бик күп. Аңа бик рәхмәтле инде үзе дә бездә. Ул үзе нота да белми иде укырга кергәндә. Сәнгать мәктәбендә укымагачтан бернинди инструментта да уйнамады. Просто үзе көйли дә, җибәрә дә аранжировщикларга. Шулай музыкасын язып бирә дә. Күрсәтмә инде дулкынланганын, икәнен. Шул үзебез берәрсә кирәкме дип сорап, шулай гына кирәк дисә инде булышабыз. Бик тиз булып чыкты ул. Ни концерт, ни уен да ул. Шуларга тиз арада ничек булыша алдык шулай. Башасын сарысын тумаш, Илғамар сені тұғалаш. Міне бүгін көресіз залылар толы әлі, міне артистлар келіп те шулай залыларын тұтырғанлар юк, қайсы бір вақытта енді. Айнур бүгін басып тұрға да орын юк, бик шатпыз, мен аның үшін бик шатланам, бик яратам. Мұңлы тауышын біздің районымыздың Илғам Шакирова енді ол. Надеюсь, что он в будущем будет представлять не только Татарстан от своего лица, но и Россию, выступая где-нибудь за рубежем. Мы хотим с Агизом, как мы конференция выступаем на созвездии, его представить. Шул 2 ел дәврендә бергә җырладык, бергә җырлап йөрдек. Аның инде автор башкаручы буларак үзен күрсәтеп килә. Әлбәттә, аның җырлары халыкка да, безгә дә бик ошый, иҗатташларына да. Киләчәктә Аңур миңа берәр җыр языр дип тә өметләнеп калам. Эстрадада бик күп яхшы җырчылар, яшьләр һәр көн үзләрен күрсәтә, яңа чыгышлар ясый, яңа уңышларга ирешә. Минемчә, бүгенге көндә Филис Кагиров иң әйбәт җырчы, профессиональ яктан, музыкаль яктан, бар булган стильләрне берләштереп, Тямаев кебек кыздырып, Филис Кахиров кебек вокал ягыннан бик дөрес җырлап, Салават кебек моңлы күңелгә төшә торган сүзләр, сүзләргә язылган җырлар җырлап, халыкның күңелен яулап алырга телим.